Elhamdülillah. Esselatu vesselamu ala Resulillah. Hürmetli avuldaşlar. Bizning Mulla avulubuz ул Башкортстандагы иң бурынгы авылларның берсе дип атала. Mulla авыл кешеләре, алар гаскәри халык. Алар хезмәттә булган халыклар. Һәм дә 1657 елда патша указы белән аларга менә шу Агыйделнең шушы ягыннан менә Сүзҗи елгасы буеннан урын бирелә яшәргә. Ни сәбәпле аларга шундый өлгөта бирелә, җир бирелә? Тарихчы Мадеровның әйтүенә караган вакытта Мулла авыл кешеләре алар мишәрләр чыкканнар Крымдан. Крым утравыннан рус дәүләтенә күчкәннәр. Хәрби хезмәткә күчкәннәр. Һәм алар рус дәүләте өчен бик күп сугышларда катнашканнар. Шулар арасыннан 40 ел хезмәт иткән кешеләрнең арасыннан 100 кешене сайлап алып, гаиләләре белән менә шу җиргә күчәргә рөхсәт биргәннәр. Менә шу җирдә безнең авыл халкы уже яши күп еллар буена һәм аларның тарихы бик бай. Алар һәр вакытта да үзләренең менә шу хәрби хезмәткә булган сәләтләрен югалтмаганнар һәм кантонный система вакытында Башкортстанда алар хәрби хезмәткә йөргәннәр. Авылдан киткәннәр 100 кеше Зәүрәт Харунжийлар, Зәүрәт Сотниклар белән ярып киткәннәр хезмәткә Россиянең чикләрен Оренбургтан башлап саклаганнар, Иртешкә кадәрле казаклардан җирләрне саклаганнар. Менә шу кантонный система вакытында аларны алып киткәннәр инде хезмәткә Шафи Әминов дигән безнең авылдашыбыз, менә аның исемендә урам да бар, ул безнең ата-баба хәрби хезмәткә алып киткән. Һәм дә менә шу авыл көен, безнең Мулла авыл көен шул вакытта ук җырлаганнар. Бу җыр хезмәткә, сугышка озату, хәрби хезмәткә озату җыры булып яңгыраган. Аның куплетларында да шундый зур мәгънә, һәрбер вакыйга булган саен алар үзгәргәннәр. Аларның куплетлары 100дән артык булган. Менә шундый ниләр фәнни тикшерүләр вакытында бу җырларны тапканнар, Мулла авыл көе дигән җырны тапканнар, Западный Сибирьдә дә менә алар служиткән крепостьләрдә хезмәт иткән җирләрдән табып алып кайтканнар. Татарстанда, Башкортстанда күп җирләрдә бу җырларны җырлыйлар. Аны Сибирьдә Шафи көе дип җырлыйлар. Чөнки Шафи Әминов, Зәүрәт Сотник алып киткән, алар җырлаганнар анда хезмәттә вакытта, анда яшәгән халыклар утып калганнар. Инде асылнан бу җырны авыл көе дип йөртәләр, Мулла авыл көе дип атыйлар. Аның куплетлары әйтүемчә 100дән артык булган. Моны атларда барганда, җыеннарга барганда, сабантуйларга барганда җырлаганнар, солдат узатканда җырлаганнар. Һәм бу Мулла авылның шундый беренде булып тора инде, аны чагылдыра торган бер безнең культура комарткасы булып тора инде менә шу җыр. Моны бер кеше дә белә, җырламаган кеше юк бу җырны. Шуңа күрә аны сакларга кирәк, аны өйрәнергә кирәк. Әле аның өйрәнелмәгән куплетлары бик күпләр халык арасында да барлар алар.